Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Президент туган көн. Котлауларыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Рөстәм Миңнехановка Татарстанлылар котлавы һәм аның җитәкчелегендә республика нинди үзгәреш кичерә? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Шәһәр үзәгендә утрауда яшәгән кебек яшиләр. Чыгу юллары юк. Булай ярамый инде кешене җабырга бөтенләй. Казанда яшәүчеләр үз проблемаларын ничек хәл итәргә җыена? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Ял итү урыннарында шүпчар күп, юллар юк, акча җитми. Кеше ял итәргә тиеш, бөтен шартлар булырга тиеш. Табигать туризмы тармагында эшләүчеләрне тагын нәрсә кызыксындыра? Тулырак Рания Абдрахманова сюжетында. Яңа татар җыры конкурсы нәтиҗәләре. Җиңүчеләр кем? Бу конкурс дәвамлы булырмы? Динә Иксамдинова репортажында. Меңдә бер котлау бүген барча кеше президент Рөстәм Миңнехановны туган көне белән тәбрик итә. Аңа 1 мартта 64 яшь тула. Социаль челтәрләрнең яңалыклары, тасмалары да котлаулардан гына тора диярлек. Әйтерсең, флешмоб оештырганнар. Менә мәсәлән, Казанның 177нче лицей укучылары җыр яздырган. Алар президентның эштәге һәм спорттагы казанышлары турында җырлый. Президент турында мультфильм төшерүчеләр дә бар. Анда Рөстәм Миңнеханов киләчәккә эләгә һәм ярты гасырдан соң республиканың нинди булуын да күрә. Яшьләр министрлыгында президентның фотоларын постерларга урнаштырганнар, танылган фильмнардагы төп рольләрне Рөстәм Миңнеханов уйнаса дигән темага хыялланып талганнар. Күпчелеге президентка уңышлар һәм, әлбәттә, сәламәтлек тели. Бүген социаль челтәрләрдәге котлауларда күпләр аны өчен җитәкче капитан дип таный. Аның җитәкчелегендә республика нинди үсеш юлларыннан бара? Фәйрүзә Мәҗитова шул хакта. Кешеләр белән бик гади, ачык йөзле, халыкчан. Һәр вакыт кеше арасында, вакыйгалар үзәгендә, яшьләр белән ул яшьләрчә, өлкәннәргә һәрчак игътибарлы. Әнә шулай үз республикасында яшәүчеләр мәнфәгатен үзәккә куя ул. Самое главное, что я сохранил ту стабильность, которая сформировалась в период работы Митимира Шариповича. И мы нашли некие новые пути для того, чтобы Татарстан продвигался вперед. Моннан 11 ел элек 2010 елда Рөстәм Миңнеханов Татарстан өчен җаваплылыкны үз кулына алды. Аның максаты республика икътисадын тагын да ныгыту, сәнәгать, фән, техника, IT-технологияләр, социаль өлкәне үстерү, моңарчы булган күрсәткечләрне 5-10 тапкыр арттыру өчен яңа эш алымнары табу була. В широком смысле слова пошел по пути инновационного развития. Вообще во всем инновации. Это же понятие широкое. Что бы ни делал Рустам Нургалиевич, как президент нашей республики, это обеспечивается инновационное развитие. Понимаете, он сплотил людей. Должен отметить, что и прежний президент Татарстана Митимир Шаймиев, и ныне действующий президент, они в прямом и в высшем смысле этого слова государственники и полноценные граждане Российской Федерации, и не просто граждане Российской Федерации. Они патриоты России. Бүген Татарстан барлык икътисади күрсәткечләр буенча Россиянең иң алга киткән төбәкләре исемлегендә. Тулаем төбәк продукты күләме буенча 6-нчы, авыл хуҗалыгы буенча 4-нче, сәнәгать, торак төзелеше буенча 5-нче урында. Соңгы 10 елда Татарстанның Тулаем төбәк продукты 28%-ка күтәрелеп, 2,5 триллион сумнан артып китте. Стратегия 2030 – это развитие человеческого капитала, высокотехнологичная, мощная экономика и, конечно же, высокий уровень качества жизни. Когда думаешь, с кем посоветоваться,
Киңәшергә кирәк булганда мин һәр вакыт Рөстәм Миннехановка шалтыратам. Ул хөкүмәттә кабул ителгән карарлар буенча нинди дә булса киңәш бирә ала. Без моны бик югары бәялибез. Это очень хороший пример для всех региональных лидеров. Рөстәм Нургалиевич үз эшеңне ничек эшләргә кирәк икәнен күрсәтеп торучы үрнәк ул. Үзе дә даими шәхси үсештә, аның эшләү чорында республикада зур күрсәткечләргә иреште. Бүген Татарстанда социаль өлкәдә 5 дистәгә якын проект эшләп килә. Алар президент программалары дип атала. Ихтыяҗ булган барлык өлкәләр, балалар бакчалары, мәктәп, фаплар, бассейннар, буз сарайлары, клублар салу, страховкаларны яңарту, су кертү һәм башкалар. Җәмәгать урыннарын төзекләндерү программалары нигезендә шәһәрләр, районнар, авыл җирлекләре яңарды. Илдә тиңе булмаган безнең Ишегалды программасы башланды. Аның кешеләргә булган мөнәсәбәтен билгеләп үтәргә кирәк. Ул профессионал, башкаларга игътибарлы, гади кешегә битараф түгел. Президент идеясе белән үсеш алган Алабуга махсус икътисади зонасы илдә иң уңышлысы санала. Иннополис шәһәре Татарстанны Россиянең иң зур IT үзәге итәргә тиеш. Тагын бер кулачлы проект тормышка ашырга тора. М12 юлы Казан белән Мәскәү арасын тагын да якынайта. За 3 года такой объект построить – это очень серьезная задача. Но ничего, объект уникальный. Бөтен дөньяны тетрәткән сынау, коронавирус белән көрәштә дә республика алымнары илдә иң яхшысы булуында хәзер беркемнең дә шиге юк. Рөстәм Миннеханов авыру эләктергән Россия туристларын круиз лайнерыннан Казанга кайтарып илдә беренче булып дәвалау карарын кабул иткән иде. С учетом того, что, во-первых, это граждане нашей республики, во-вторых, сегодня мы располагаем инфекционной больницей, которая соответствует всем требованиям, нормам. Ул чакта безнең табиблар ковид белән авыручыларны дәвалауда беренче тәҗрибә туплый һәм аз вакыт эчендә нибары 100 көндә республикада яңа йогышлы авырулар хастаханәсе төзелә. То, что сейчас мы видим, это сплав технологии оптимизации. 100 көн эчендә мондый корылма салып кую бу яңа технологиялар һәм эшчеләр усталыгы. Башкаларга моны үрнәк итеп куярга була. Я хочу сказать, что Республика Татарстан коронавирус белән көрәш юнәлешендә Татарстан алымы Россиядә иң үтемлесе. Монда бер кайчан курку булмады, эш киләнгәнчә бара. Төбәк җитәкчеләренең ил күләм рейтингында да Рөстәм Миннеханов беренче. Аны гыйнвар-февраль буенча рейтинг үзәге төзи. Сәясәтчеләр арасында безнең президент иң популяр инстаблогерлар рәтендә. Ул республика халкын иң беренче булып тәрәзәсеннән сәламли һәм алар белән бергә Татарстанның тотрыклы үсеш юлын дәвам итә. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Социаль челтәрләрдәге котлауларга Рөстәм Миннеханов үз инстаграмында шәхсән җавап бирде. Ул теләкләре калдырган һәркемгә рус һәм татар телләрендә рәхмәтен җиткерә. Котлауларыгыз өчен барыгызга да зур рәхмәт. Большое спасибо всем за поздравления. Безнең каналда бүген президентка җиткерелгән матур һәм ихлас теләкләргә кушыла. Үз чиратыбызда Рөстәм Миннехановка сәламәтлек, бәхетле озын гомер һәм республика хакына алып барылган барлык проектларның уңышлы булуын телибез. Татарстан президенты хоккей уйнарга да ярата. Ул хоккей белән мавыгучылар һәм ветераннар арасында республика җыелма командасының капитаны да әле. 2 ел элек Рөстәм Миннеханов Феникс командасы Россия хөкүмәте җыелмасының да лидеры булды. Бүген Рөстәм Миннеханов 4нче мәртәбә Гагарин кубогын яуларга әзерләнүче Акбарс командасы белән очрашты. Плей-оффка республика җитәкчелеге нинди өмет баглый соң һәм Данис Зарипов президентка нәрсә бүләк итте? Хоккей базасындагы очрашу турында тулырак Илдар Сафиуллин. Привет, ребята, все еще раз. Хәзер Акбарс клубының киенү-чишенү бүлмәсендә президентның 99-нчы номерлы формасы да эленеп торачак. Рөстәм Миннеханов хоккейны ярата, Казан клубы уеннарын калдырмый. Плей-офф алдыннан команда белән очрашып, хәер фатихасын бирә. В прошлом году мы немножечко как-то не смогли из-за вот этой всей истории пандемии доказать всем, что мы лучшие для самого верха. Хәзер бөтен игътибар плей-оффка юнәлгән. Һәр сезон алдыннан Акбарсларга бер бурыч куела – Гагарин кубогын яулау. Ул безнекеләр өчен күптән Татарин кубогы. Мы, когда хотим, можем победить любую команду. Когда не хотим, можем проиграть и послабее команды. Но это спорт. Каждый противник, он тоже настраивается. И все, конечно, они на Акбарс всегда настраиваются. Тем не менее, прекрасно мы провели вот этот отрезок. Состав көчле, яшьләр өметле, командада үзебезнең егетләр күп. Акбарс КХЛда һәр чак көчле клублар исемлегендә 3 тапкыр Гагарин кубогы иясе булганнар бар. В этом году нам, конечно, важно вернуть. Быел җиңү яулап, җанатарларга һәм республика халкына күтәренке кәеф бәйрәм бүләк итәргә кирәк. Сезнең уңышларыгыз хоккей яратучыларга бик шатлыклы, бәхетле күренеш. Здесь хорошая молодежь, есть
Сбалансированный состав. Бездә имгәнгән уенчылар юк, ярышка әзерлек зур, барысы да үзебездән тора. Әлбәттә, җиңел булмаячак, җиңү өчен бар көчебезне куярбыз. Туган көн бүләксез була димени Рөстәм Миннехановка җиңү алкалары куя торган стен һәм спорт киеме тапшырдылар. Анда «Мин яратам сине, Татарстан» дип язылган. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүген бөтен дөньяда иммунитет көне билгеләп үтелә. Мәктәп һәм югары уку йортларында шул турыда лекцияләр үткәрелә, төрле уеннар уйныйлар, вакцина ясау һәм аның мөһимлеге турында да мәгълүмат җиткерәләр. Исегезгә төшерәбез, узган ел Татарстанда 2 миллионнан артык кеше грипптан прививка ясаткан. Нәтиҗәдә февральдә әлеге чирдән авыручылар саны артмаган. На сегодняшний день вакцина является... Бүген вакцина инфекцияле авырдан саклый торган бердәнбер нәтиҗәле сул булып тора. Шул исәптән коронавирустан да. Инфекция. Лекарства против коронавирусной инфекции нет. Татарстанда коронавирустан тагын 5 кеше вафат, 63-76 яшьлек иратлар һәм 72-73-88 яшьлек хатын-кызлар. Узган тәүлектә Татарстанда 52 кеше коронавирус юктырган. Аларның 18-ен хастаханәгә салганнар, 34-е өендә дәвалана дип хәбәр итә республика штабы. Россия буенча узган тәүлектә әлеге авыру булган 11 меңнән артык кеше теркәлгән. Казанның парклары дирекциясын Роберт Гарипов җитәкләячәк. Бүген аны иртәнге киңәшмәдә мэр Илсур Метшин тәкъдим итте. Роберт Гарипов моңарчы иске шәһәр префекты җитәкчесе иде. Хәзер аның алдында яңа бурыч тора. Казансу елгасы буенда парклар булдыру. Исегезгә төшерәбез, элек парклар дирекциясын җитәкләгән Марат Закиров Вахитов һәм Идел буе районнары хакимияте башлыгы итеп билгеләнде. Бу вазифада моңарчы эшләгән Андрей Лобов шәһәр төзелеше һәм архитектура идарәсе башлыгы булды. Чаллыда мэр Ноэль Магдиев водоканал җитәкчелегенә шелтә белдерде. Исегезгә төшерәбез, 23 февральдә Зәмхәрир суыклар булганда 52-нче номерлы балалар бакчасында су турбасы каткан иде. Аны ясар өчен 40 сәгать вакыт киткән. Мэр әйтүенчә, бу бик озак һәм учреждениянең социаль объект булуын исәпкә алсаң, булай эшләргә ярамый. И показала в данном случае. Айрым караганда бу очрак оешманың үз эшен тиешле дәрәҗәдә башкара алмавын күрсәтте. Һәммәсен вакытында үтәү мөһим. Чаллы водоканалында су запасы, техника әзер торырга тиеш иде. Белгечләре мондай вакытта ни эшләргә кирәклегенә өйрәтелгән булсын. Урамда 30 градус салкын торуны һәм бинада балалар барлыгын аңларга кирәк. Я понимаю, что там дети. Берәүләр яз җиткәч җәяүләр юлын су басачак дип борчыла, икенчеләрнең тротуарлары бөтенләй юк. Бердәм Россия партиясе рәисенең иҗтимагый кабул итү бүлегендә халык мөрәҗәгатьләрен карадылар. Бүген торак коммуналь хуҗалык һәм мәсьәләләре көне иде. Күпчелек сораулар ишек алларында уңайлыклар булмауга кагыла. Аларны ничек хәл итеп буласын, белгечләр җавабын Гөлназ Сайфетдинова да тыңлады. Күгәрчене жаптылар менә. Карл Маркс урамы 42-нче йортта яшәүчеләр үзләрен читлек эчендә яши дип саный. Чөнки ишек аллары бөтен яктан тимер рәшәткә белән уратып алынган. Йорт салынгач та чыгып йөрү өчен пандуслы баскычлар эшләп куйган булалар. Әмма хәзер аннан төшсәләр дә ерак китә алмыйлар. Карл Маркстан, улица Горькийдан жаптылар. И җиргә бик кыен. Булай ярамый инде кешене жабырга бөтенләй. Элек без бу юл буенча җиргәник. Пушкин урамга чыгып. Ну, хәзерне кереп булмый инде, чыгып та булмый. Только один выход из двора. Бер генә чыгу юлы шушы тар баскыч. Монда машиналар да керә алмый. Янгын сөндерү ашыгыч ярдәм машинасы да уза алмый бит, бер хәл булса. Йортта яшәүчеләр бу проблеманы инде берничә ел дәвамында хәл итә алмый. Төрле инстанцияләргә дә язалар, әмма тимер рәшәткәләр һаман да монда тора. Невозможно выйти ни с коляской, ни с чемоданом, ни с тяжелыми сумками. Бүген бу хакта яшәүчеләр телефон аша Бердәм Россия партиясе рәисенең иҗтимагый кабул итү бүлегенә хәбәр итте. Алар торак милекчеләр ширкәте хисабына йозаклы үз чыгу юлында булдырырга әзер. Бүген депутатлардан киңәш алдылар. Письмо это бесконечное. Хатлар язып торсак, бу эш озакка сузылырга мөмкин. Ә менә сез яшәүчеләр җыелышында карар кабул итеп, аны башкарма комитетка илтеп тапшырасыз икән, департамент бу мәсьәләне үз контроленә алачак. Краснококшайский урамында яшәүчеләр дә зарлана, подъезддан чыгуга юл башлана, тротуарлары юк. Поток большой машин, и люди, и дети. Ну, то есть опасно. Мы этот вопрос детально изучим. Сезнең мәсьәләне җентекләп өйрәнәчәкбез. Безнең ишегалды программасына кермәдек дип әйтәсез. Ничек кенә булмасын, йөрү куркынычсыз булсын өчен чара күрәчәкбез.
Самые, наверное, сложные территории. Иң проблемалы территориялар Казанда, шәһәр бер үк вакытта тарихи, тиз үсә, яңа районнары да бар, миллионлаган кеше яши. Башкалада яшәү дә, эшләү шартлары да уңайлы булырга тиеш. Язын ишек алдында су йөреп йөрибез дип зарланучыларда, ремонт сыйфатыннан канагать булмаучыларда чыкты элемтәгә Казан, Ярчалы, Нурлат, Яңа Шишмәдән. Халыкның гозерләрен бу атна дәвамында тыңлаячаклар. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Милек теркәгәндә закон бузу очраклары Росреестр хезмәткәрләре дә ни рәвешле анда катнашкан. Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Ял итү урыны булдыру өчен идеядан башлап аны тормышка ашырганга кадәр Татарстанда 2 ел ярым вакыт кирәк икән. Экология туризмы тармагы белгечләре шулай дип исәпләп чыгарган. Бу хакта алар бүген Рөстәм Миннеханов белән сөйләштеләр. Татарстан президенты Яшел-Үзән районында табигый туризмны үстерү мәсьәләләре буенча эшмәкәрләр белән очрашты. Бизнес вәкилләрен нәрсә борчый соң бу тармакта эшләп китү өчен әлегә нинди каршылыклар бар? Әңгәмәне Рания Абдрахманова тыңлады. Мы столкнулись с фактической невозможностью освоения новых территорий. Эшмәкәр Сергей Тимонин президентны үз тәҗрибәсе белән таныштыра. 2019 елда чатырлы кемпинг проектын тормышка ашыру өчен Питрәч районына мөрәҗәгать иткән. Ял урынын таба, шикләрен билгели кадастрда терки, әмма 150 меңлек эше җилгә аша. Поставили на торги. Ярты ел буе әзерләнгән җир участогын сатуга куйгач, аукционга яңа көчлерәк көндәшләр кушылды да без җиңелдек. Җир алырга китте. Һәм җиңсәк тә эшебез законлы булмас иде ди ул, чөнки авыл хуҗалыгы җирләрендә ял урыны оештырырга ярамый. Урманда да шулай ук. Шуңа белгечләр президентка тәкъдим ясый. Есть земельный кодекс Республики Татарстан. Татарстанның җир кодексында 33-нче маддә бар, анда күрсәтелгәнчә эшмәкәрләргә билгеле бер категориядәге объектларны аукционсыз да биреп була. Әйтик, спорт объектлары, парковка, шуңа рекреация объектларында стыйсы иде. Моны комиссия аша кертергә кирәк бу мәсьәләне. Нигә? Biz инде алар сезгә подписка җибәрдек, менә бу нине изменение в земельный кодекс. Менә хәлне карадым аны. Тәртипкә бирдем. Но монда конкретно карар кирәк, какие объекты относятся к рекреационному назначению. Ну, картагыз барсында җыеп алыгыз, менә урманчылар утыра, земельное министерство Аглюлин шунда давай әзерләгез. Эшмәкәрләрне борчыган сораулар бу гына түгел. Табигый туризм үзәге булган урыннарга илтүче юллар юк, ут чыбыклары, су торбалары сузу кыен, еш кына урыннарны шүп чар баскан була. Кайбер мәсьәләләр бүген киңәшмәдә үк хәл ителә. Әйтик, урман кемп оешмасына вак-таштан юл җәяргә вәгъдә иттеләр. Можем такую программу сделать, ну хотя бы щебеночную дорогу сделать. Гомумән табигать туризмы ул әле яңа өлкә ди белгечләр. Глэмпинг Россиядә 6 ел элек кенә барлыкка килә. Бүген илдә шундый нибары 150 урын бар. У нас намного лучше. Вот Волга, Камя, Вятка, Голубые озера. Вот представьте, миллионный город вот рядом здесь, 1 200 000. Просто отъехать от дома, это уже отдохнул на 50%. Башлаган эшегезне ташламагыз ди президент. Республикада Рөстәм Миннеханов карары буенча махсус комиссия оештырылачак. Анда экотуризмның яңа өлкәсен кайларда тормышка ашырып булганлыгы билгеләнәчәк. Кеше ял итәргә тиеш, бөтен шартлар булырга тиеш. Рания Абдрахманова, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда волонтерлыкка багышланган технология добра дигән беренче социаль онлайн форум узды. Ул Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм премьер-министр урынбасары Ләйлә Фазлыева катнашында үтә. Бердәм Россия партиясе пандемия башланганнан бирле илнең һәр төбәгендә волонтерлык үзәкләре ачты. Татарстанда 3000 медицина волонтеры җәлеп ителгән. Форумда катнашучылар социаль такси, уңыш белән уртаклаш кебек проектларны тормышка ашыру турында да фикер алышты. Субайлар өчен 40 кухнясы оештыру тәҗрибәсе белән дә уртаклаштылар. Республиканың икътисади предприятиеләрдә иң кыен чорда ярдәмгә килә. Битлекләр, табиблар өчен башка саклык чаралары җитештерә башлыйлар, кислород әзерлиләр, азык-түлектә тараталар. Форумны үткәргәндән соң тагын да Рөстәм Нургалиевич Миннеханов белән киңәшләшеп, ниндидер яңа грантлар оештырырга дип шундый фикергә килдек. Казанның Зуркылки бистәсендә яшәүче 3 яшьлек Амалия Саттаровага ярдәм кирәк. Кызның тумыштан йөрәге зәгыйф, ул бер генә йөрәк карынчыгы белән дөньяга килгән икән. Шушы яшендә инде 5 операциядә кичерергә өлгергән. Хәзер тагын берәү кирәк. Әмма баланың кан әйләнеше системасында тайпылышлар булу сәбәпле Россия табиблары аңа алынмый. Операцияны Америка медицина оешмаларын берсендә ясарга ризалык биргәннәр. Моның өчен 15 миллион сум акча кирәк. Бу сюжет дәвамында без гаиләнең телефон номерын күрсәтәчәкбез. Ул банк картасына бәйләнгән. Әйдәгез, бергәләп ярдәм итик. Здесь у нас идет основной шов.
Бу бәләкәй генә, әмма шул ук вакытта бик көчле кызчыкның булай да яртыгына булган йөрәгенә инде 5 операция ясаганнар. Аңарда катлаулы һәм сирәк очрый торган авыру, йөрәгенең бер як карынчыгы юк. Дөньяга килгәч үк әнисе куйны урынына аңа хирурглар өстәленә ятырга туры килә. Ярты елдан кардиостимулятор куялар. Шуннан соң озак та үтми инсульт кичерә. Әмма нарасый анысын да җиңеп чыга. Яшьтәшләре кебек аның да уйныйсы, йөгерәсе килә, әмма хәле җитми. Она буквально пробежит с мячиком. Туп белән 2-3 адым ясый да туктый, сулышы каба, тәнендә цианоз бик көчле. Менә бит алмалары, бармаклары, тырнаклары зәңгәрләнеп тора. Боллы тәмтымнар урынына дарулар, атна сайын кан анализын тапшырасы, кандагы кислород күләмен көнгә берничә мәртәбә тикшереп торалар. Сәламәт кешедә ул 95 булырга тиеш, Амалиядә 78. Вот 70 операций у нее и 112 пульс. Соңгы бер елда кычыкның хәле тагын да начарланган. Аңа ярдәм итү өчен йөрәгенә 6нчы операция кирәк. Әмма Россия табиблары аңа алынырга ашыкмый. Бала кичерә алмаячак диләр. Операциянең нәтиҗәсе уңай булачак дигән өметле сүзләрне Саттаровлар гаиләсенә Америкадагы Бостон клиникаларының берсе хәбәр итә. Дәвалануны 15 миллион сум дип бәяләгәннәр. Әле бу Кушма Штатларга очу, виза һәм анда яшәүне исәпкә алмаганда, чит илдә гаиләгә кимендә 2 ай булырга туры киләчәк. Наш ребенок, конечно, очень сильный. Она очень прям любит жизнь. Она прям... Балабыз әлбәттә бик көчле, тормышны ярата, аңа ябышып яшәргә тырыша. Әмма аның күзләрендә яшәү ышкыннары сүнүен күрү авыр. Әле ул аны үзе аңламый да, әмма без олылар, әтиәниләр күрәбез бит. Аңа карап йөрәк өзгәләнә. Ике хәйрия фонды Алёша һәм Помогать легко оешмалары аша Саттаровлар 5 миллион сум җыйган инде. Тагын 10 миллион кирәк. Әйдәгез, нәни Амалиягә бергәләп ярдәм итик. Реквизитлар экранда. Рания Абдрахманова, Юлия Гоголева, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Без чыгарылышыбызны дәвам итәбез һәм башка темаларга күчәбез. Бүген Шаян ТВ студиясына танылган алып баручы Вальдис Пелеш килде. Журналистлар оннан интервью да алды, камерасыз да аралашты. Танылган шәхестән бала чагы яраткан мультфильмнары һәм яңа проекты турында да сораштылар. Вальдис Пелеш Татарстан турында фильм әзерли, юкка чыгып барган авылларыгызга, башкалага, табигый үзенчәлекләргә һәм һава торышына аерым игътибар бирәчәкбез ди ул. Фильм май һәм сентябрь айларында төшереләчәк, тамашачыга ел ахырына тәкъдим ителергә тиеш. Сейчас, кстати, мы заняты самой большой проблемой. Нам нужно показать... Казан Кремлен әлегә кадәр билгеле булмаган фактлар аша танытырга кирәк. Бу безнең өчен зур проблема. Шуңа мин телевизор караучыларга да мөрәҗәгать итәм. Берәр фикрегез, кызыклы фактыгыз бар икән, без аны бик шатланып кабул итәчәкбез. Танылган мәгърифәтченең тууына 196 ел тулу уңайнан зур вакыйга. Яшелүзәннең кече Шырдан авылында Каюм Насыри исемендәге музей китапханә ачылды. Әдипнең туган нигезендә мәчет белән кыю да төзекләндерелгән. Аларның да тарихы Насыриның тормыш һәм иҗат юлы белән бәйле. Шырданда 10 елга якын көткәннәр. Каюм Насыриның туган авылында беренче китапханә инде 1932 елдан эшләгән. Бина тузгач 2013 елда аны ябалар. Яңасын күтәрү эшләренә бу авылда яшәүче Асия Габайдуллин алынган. Әни безгә нәзер итеп калдырды. Без кушак кебек, авылыбыз бик матур. Онытмагыз авылны диде. Шуңа күрә нәрсәдә булса эшләргә кирәктер дип уйладым да, шул эшкә кирештек. Бинаны ул үз акчасына төзетә, президент грантына стеллаж һәм витриналар сатып алганнар, шәхси коллекцияләрдән китаплары туплана. Атаклы язучы, мәгърифәтче, тел галиме Каюм Насыри үзе дә татарларның белемен арттыруга, агарту эшләренә гомерен багышлаган шәхес. Бу чын мәгънәсендә мәдәни күренеш. Ягъни бу авылның саклап калынышы, сакланышы, аның бүгенгесе һәм киләчәге турында уйлауның да бер матур формасы. Китапханә янында гына Каюм Насыри исемендәге мәчет тә бар. 1901 елда мәгърифәтче аны үз акчасына салдырткан була. Изге эшен дәвам итеп, моннан 4 ел элек иман йортын яңарталар. Безнең йорт янында Каюм Насыриның кыйысы бар. Ул кыйны узган ел ясадылар. Без ул кыйы белән, мин инде 59 елда туган, файдаландык. Шушы җилларда хәзердә файдаланабыз. Без ул кыйларны карап торабыз. Туристический маршрут булды, кешеләр килде, кешеләргә ошады. Потому что без аларны хәзер принимать итәләр, безнең аларны принимать кафесы бар, китапхана бар, мәчет бар, күрсәтергә әйберләр бар. Каюм Насыри турындагы истәлекләрне һаман да баетырга шандыралар. 4 елдан мәгърифәтче тууына 200 ел тулуга җирлектә күп кунаклар көтелә. Яшел үзәннән Айгөл Бәдретдинова, Вероника Гайнетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.
Икелете юбилей. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Хайрат Хәмитовка 50 һәм әлеге коллективның дирижеры Рәшид Мустафинга 75 яшь тулуңайнан зур концерт куя. Чара бу минутларда Галескар Камал театрында узганда хәбәрчебез Дина Хисаметдинова да эшли. Тантананың иң матур мизгелләрен безгә ул җиткерер. Танылган биюченең инде оныклары үсеп килә. Бүген алар юбилей янәшәсендә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе Хайрат Хәмитов бөтен гомерен сәнгатькә багышлаган кеше. Җитәкче буларак мин таләпчән ди. Эштә бик тә таләпчән булырга кирәк. Икенчедән үз-үзеңә ышанырга кирәк. Өченчедән кеше булып калырга кирәк. Шул яктагына җиңеп була барысында. Бүгенге юбилей кичәсенең тагын бер герое дирижер Рәшид Мустафин. Озак еллар дәвамында иҗат дәртен югалтмыйча эшләүнең сере ярату. Яратып эшләсәң, бөтен хикмәт шунда гына. Менә мин яшьләргә дә әйтәм. Бер-берегезне яратыгыз, эшегезне яратыгыз. Татарстан Республикасы дәүләт бию һәм җыр ансамбле ул милләтебезнең, халкыбызның һәм мәдәниятебезнең зур байлыгы. За доблестный труд награждается художественный руководитель Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан, народный артист Республики Татарстан Хаметов Айрат Ринатович. Награждается руководитель оркестровой группы Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан, народный артист Республики Татарстан Рашид Мустафин. Ансамбль ул бер гаилә. Биредә дә төрле хәлләр, төрле мөнәсәбәтләр була. Тик үзара аңлашу һәм коллективның өлкән буын вәкилләренә хөрмәт барыннан да өстен. 80 кеше ул бер кеше булып хезмәт итәргә, бер кеше булып эшләргә тиеш. Һәр кешегә аерым подход табып, безнең җитәкчеләребезне нәкъ шундый кешеләр дип әйтә алам. Концерт программасы 2 өлешкә бүленгән. Беренчесе төрле елларда сәхнәгә чыккан җыр биюләрдән торса, икенчесендә туй музыкаль хореографик әсәре күрсәтелә. Алга таба иҗат итәсе дә итәсе. 1 елдан ансамбль оешуга 85 ел булачак. Дина Хисаметдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. И туган тел, и матур тел, әткәмәнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Габдулла Тукай. Бәхет көтмәгез, ул һәрбер мизгелдә. Кояш көтмәгез, ул йөрәгебездә. Уңыш көтмәгез, ул сезнең кулларда. Күктән ингән билге көтсәгез, менә ул. Тотыгыз, көтмәгез, сатып алыгыз. Ак Барсдом фатирларында яшәгез. Здравур несушка. Куры яйцами завалили. Татарстанның атказанган артисты Муса Жәлил премиясе лауреаты Филюс Кахиров һәм Мирас инструменталь ансамбле өр-яңа концерт программасы белән сезнең шәһәрдә. 12 март Казан, 18 Минзәлә, 19 Түбән Кама, 20 Яршалы, 21 март Әлмәт. Татарлыктан татар һич гәр итәрме? Кеше исмене инкар итәрме? Татарлыкта татар угылы татармын. Татар түгел диме, башың ватармын. Дәртмән. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Гүзәл ханымнар, Данил Мастер компаниясе сезне якынлашып килүче яз бәйрәме белән котлый. Һәм шул уңайдан кухня яисә шкаф купыга заказ биргәндә процентсыз кичектереп түләү мөмкинлеге бүләк итә. Хәзер үк шалтыратыгыз. Телефон 2 167 166.
Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн буе кар явып торачак. Кичкә кими, төнлә аязганда температура -24 градуска җитә, көндез нибары 5 градус суык. Республикабызның кайбер районнарында карлы яңгыр, буран һәм көчле җил көтелә. Төнлә урыны белән томан булачак, төньяк көнчыгышта да һава шартлары үзгәрә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә-Минзелеста иртән явым-төшемнәр арта, 2 градус суык. Бу көннәрдә җирнең магнит кыры тыныч түгел, сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төштән соң явым-төшемнәр кими, урыны белән температура +1 градуска кадәр күтәрелә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кар явачак, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта һаваның дымлылыгы нормадан арта 98%, температура күтәрелә. Якты хатирәләре булмаган кешегә кояшлы көндә тунып күренә ди халык мәкалләрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Варикоздан бөтенләйгә авыртусыз тиз арада котылырга теләсәгез, Достоевский урамындагы варикоза нет лазер хирургиясе клиникасына мөрәҗәгать итә аласыз. Клиника варикоза нет на Достоевского поздравляет с праздником весны и весь март дарит прекрасным дамам красоту и здоровье. Прием флеболога Сузи Вен всего 800 рублей и год наблюдения бесплатно. 212 20 40. Казанда кар явачак, 2 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркәмеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Көндезге сәгатьләрдә магнит авылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.